Польем мы, закопаем, а сверху дерном закроем, чтобы влага не уходила. Ринат Фәрдиев исемдәге ял паркының икенче өлешендә укытучылар агач утырта, биредә хәзер педагоглар аллеясы барлыкка килә. Бу укытучы һәм остаз елы уңаеннан оештырыла. Игелекле эштә район җитәкчелеге дә катнаша. Агачның төп битлары кайын була инде и спире дигән куа агачлары. Алла бирсә, алар барсы да тиз үсә торганнар. Без үзебезнең дәвердә яшәүшендә аларның барсын да күрәчәкбез. Вот эта корневая часть должна всегда оставаться там внизу. Аллеяга беренче кайынны мәгариф идарәсе башлыгы үзе утыртты. Данной акции мы тоже хотим запечатлеть именно то, что педагоги своими руками вместе с учениками вместе высаживают аллею, чтобы сквозь годы следующее поколение проходили по этому прекрасному парку имени Фардеева и с удовольствием, с теплотой сердца вспоминали своих учителей и педагогов. Бакча мөдирләре, мәктәп директорлары бердән булып 300 төп кайын агачлары, куаклар утырталар. Төремкәй балалар бакчасы җитәкчесе Рәзинә Борханова бу эшне әһәмиятле чара дип саный. Районыбыз табигатын тагын да ямьле итүне үзебез кайгыртырга тиешбез дигән фикердә. Бүгенге чарада катнашу, агач утырту безнең өчен җитәкчеләр өчен зур әһәмияткә ия. Шәһәребезне яшелләндерү, чисталыкта тоту педагогларның иң беренче эше һәм үсеп баручы буынга үрнәк булу бездән башлана. Укытучыларга легенда 17 студентлар отряды да бик теләп булышты. Алар арасында да булачак педагоглар бар. Педагоглар аллеясына яшьләр дә үз өлешләрен кертте. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.